Ауыл хуҗалыгында ел әйләнәсе табыш бирә торган тармак терлекчелек. Ул ауыл хуҗалыгы предприятиеләренең ел дәвамында тотрыклы продукция һәм керем алу чыганагы. Алдагы язмабыз Саба районының Туган як җәмгыятендә яңа эшләтеп җибәрелгән комплексның эшчәнлеге турында. Яңа терлекчелек комплексы тау өстендә урнашкан. Комплекска менә дигән килү юлы да эшләнгән, бөтен тирә-юньдә чисталык, матурлык. Яңа ферма 500 баш терлеккә исәпләнгән. Ферма мөдире Илгиз Галәвиев көн дәвамында биредә. Ул комплекска күчү хезмәт шартларын гына җиңеләйтеп калмаган, эш күрсәткечләрен дә сизелерлек яхшырткан. Иң элек көнлек савым күләме арткан. Сыерларга орташа 25 килограмм сөт савып алабыз. Безнең астагы иске фермада вакытта 18-19 литр гына, менә хәзер 25-кә хәзер китәрләр. Бүгенгә биредә 350 баш савым сыер бар. Эшләү өчен генә түгел, маллар өчен дә уңайлы шартлар тудырылган. Орлыкландыручы булып эшләүче Хөршит Абдуллаев хезмәтен бик зур җаваплылык тоеп башкара. Bir yıl buldu indi bundan kelip işli başlaganıma. Bir yıl bulup gider. Barka tabii yakında da şu asimli boyunca. Bu Saba rayonunda işlem indi firmada. Комплекста сыерлар 3 тапкыр сауыла. Сыер савучы хатын-кызлар савым төгәлләнгәннән соң һәр җирне чистартып, юып чыгаралар. Сыер савучы хезмәте җиңелләрдән түгел. Шулай да биредә хатын-кызлар сынатмыйлар. Авыр вакытларда бер-берсенә ярдәмгә киләләр. Saat 5. yarıda sava başladık. 9-20 minutda biter. Onda gündəki şu iş bilan qanaat. Allah'a şükür, станция bütünlüğüne tatlığına işlədirik. Туган як җәмгыятендәге әлеге комплекс тиз арада сафка басып инде файдалануга да тапшырылган. Хуҗалык җитәкчесе Фәргать Саубанов иң элек башка хуҗалыклардагы терлекчелек комплекслары белән таныша, исәп-хисап ясый һәм төзелеш башланып китә. Икътисади яктан комплексның отышлы булачагына да ышаныч зур. Аның беренче нәтиҗәләрен күрә башлаганнар инде. Элекке фирмана күчкәч, безнең 25% сөт артты. Шулай ук менә кеше саннары да монда әзрәк кирәк, хезмәтчеләр әзрәк кирәк. Үзегез беләсез, бүгенгә авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бик табып бетереп булмый. Шушы терлекләрне без шушы сөтне салган булсак, 7 тонна салыйбыз. Иске фирмада анда 22 кеше эшләсә, монда бүгенгә 12 кеше хезмәт куя. Хуҗалыкта терлекчелек алга китсен өчен игенчелек тармагы белән дә ныклап шөгыльләнергә кирәк. Бу көннәрдә хуҗалыкларда терлек азык әзерләү тулы куәтенә бара. Тиешле нәтиҗәләр, тиешле качестволы карма булмаса, терлекчелектә бернинди уңышлар яшәп булмый. Моны без күздә тотып, игенчелекне шушы фермадагы терлекләргә кирәкле булган азыкларны вакытында чәчтек, вакытында менә сала башладык. 900 тонна якын сена салдык. Җаваплылык шикләнгән Туган як җәмгыяте хезмәтне заманча алып бара. Фермаларда мул продукция җитештерелә, кырларда печән, игеннәр өлгереп килә. Шулпан Амири, Раилә Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы.